Сәлам, сәлам, дуслар. Үтеп киткән бәйрәмнәр белән сезне, гаиләгезне, бөтен гаиләләрегезне котлыйм. Саулык, сәламәтлек телим. Бу безнең гаиләбез Зиннатуллиннар гаиләсе. Мин Рәзил. Мин Гүзәл. Һәм бу безнең улыбыз. Син исемең кем әле, улым? Хәлил. Хәлил була. Хәлил, сиңа ничә яшь, улым? Ничә сиңа? 5. 2 яшь. Я күрсәтә белгәч тә бик әйбәт инде ул. Безгә 2 яшь, без бик нык яратабыз Салават күпере журналын. Һәм менә шуның турында әз генә сөйләп китмәкче идек. Иң беренче чиратта рәхмәт әйтәсе килә безнең бу эшне булдыручыларга, оештырып җибәрүчеләргә, шушы матур Салават күпере журналын чыгаручыларга. Бу Салават күпере журналы безгә бик ошый. Һәм шундый тәмле журнал килеп чыккан икән безнең. Без аны көн саен көтеп алабыз килүен. Ай саен. Ай саен, ай көн саен инде бик яратабыз аны. Нәрсәләр ошый сиңа, улым? Журналны әйтеп кит әле. Улым, син Салават күпере журналын яратасыңмы? Хәлил? Шулай сөйләшәсе дә килми инде безнең. Син нишлисең, Журнал улым? кулда булганда. Әлеге моментта без шулай матур итеп, тырышып, туры китереп шушы наклейкаларны ябыштырабыз. Бик ошый әйткәнемчә журнал. Аның төрле буягычлары да бар. Наклейкалары менә шундый кулга тотып рәхәтләнеп уйнап эшләрлек, эшләрлек дип инде шулай рәхәтләнеп куллана торган журнал инде. Бер бите дә буш калмый, буялганы буяла, наклейкаларны ябыштырабыз. Шулай ук наклейкаларны ябыштырабыз, шулай ук рәсемен ясыйбыз. Тагын нишлибез әле? Кисәбез. Укыйбыз әйе, йоклар алдыннан укып ятабыз. Гомумән бик ошый инде безгә бу журнал. Үзебезгә килгәндә мин инде әлеге журналда эшләп киттем. Хәзерге вакытта декрет ялында. Әле улыбыз балалар бакчасына йөрми. Мин мәгариф өлкәсендә эшлим инде. Бик зур рәхмәт шушы Салават күперен чыгаручыларга әйткәнемчә. Сау булыгыз. Исән сау гына эшләргә язсын. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Пока-пока. Пока-пока. Пока.